Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсина, алгаты бакой бер темалар турында. Мәдәниет алга китсен өчен Чаллыда энергетик мәдәниет сарай капиталь төзекләндерүдән соң куллануга тапшырылды. Татар драма театры ниһаять яңа бинага күчте. Сабыйлар өчен уңай шартлар. Кама балалар медицина үзәгенә үпкәләрне ясалма вентиляцияләү аппаратлары кайтты. Татарстанда яшәүче 22 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның яңа очрагы теркәлмәде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 9 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6740 очрагы теркәлде. Аларның 5563 терелгән, 16сы узган тәүлектә. Шәһәрнең иң борынгы мәдәни учреждениесе энергетик мәдәният йортында капиталь ремонт тәмамланды. Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар драма театры яңа бинага күчте. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мәдәни учреждениеларның тантаналы ачылышында булды. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Энергетик мәдәният сарайына капиталь ремонт 2019 елда башланды. Бирдә бер генә тапкырда тулы яңарту булмаган. Этот день ждали все, в том числе и работники культуры, и, конечно, наши участники самодеятельности. Вот этот дом, который через вот эти годы пропустил 24 миллиона человек, наконец-то обновился. То, что мы пожелали, все сделать. Все коммуникации по-новому. 9000 квадрат метр майданлы 3 катлы бина тулысынча яңартылды. Жылыту вентиляция системаларын шулай ук электр белән тәэмин итүне алыштыру айрым контроль астында булды. 634 урынга исәпләнгән зур концерт залы да шактый яңартылды. Энергетик мәдәният йортының үзгәрүен Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та бәяләде. Татар драма театры яңа бинага күчте. Бинада музей, театр студиясы, режиссерлар остаханәсе, музыкаль лаборатория һәм гадәти булмаган буфет бар. Яңа бинаның гомуми майданы 7000 квадрат метр. Хәзер бина бар, мөмкинлекләр бар. Бик яхшы спектакльләр өстендә эшләргә кирәк. Шунысы куанычлы, аннары безнең театрга яшьләр килде бу ел. 4 кеше. Бу бит инде театр жанлана дигән сүз, яшьләр килә башлаячак, Алла бирсә. Тамаша залы 300 урынлык. Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар драма театрында беренче спектакльләр октябрьдә куелачак. Лилия Гатсина, Константин Величко, Ленар Султанов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кама балалар медицина үзәгенә үпкәләрне ясалма вентиляцияләүнең заманча аппаратлары куелды. Яңа туган балаларга реанимация бүлегенә югары технологияле җиһазлар урнаштырдылар. Медицина учреждениесе аппаратларны Мир без слез акциясе кысаларында сатып алды. Бүген реанимация бүлегендә яңа туган 13 бала бар. Аларның күбесе җитлекми туып төрле патологияләре белән булган сабыйлар. Үпкәләрне ясалма вентиляцияләү аппаратына 7 бала тоташтырылган. Аппарат уникален именно тем, что в нем есть функция высокочастотной вентиляции легких. То есть такие аппараты — это очень дорогое, ну, скажем так, приобретение. И их обычно бывает 1-2 аппарата на все отделение, потому что это крайне тяжелые патологии, то есть когда уже обычный аппарат ИВЛ не справляется. Привет! Как дела? Смотри, тебе еще вот такой подарок. Мир без слез акциясе кысаларында хирургия бүлегендә яткан кечкенә пациентларны да игътибарсыз калдырмадылар. Алар өчен хастаханә клоуннары бәйрәм оештырды һәм истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Лилия Гатсина, Ленар Султанов, яңалыклар. Беренче авто юлда төзелеп килүче мәчеткә ярым ай куелды. Яңа гыйбадәтханә барлык дин тотучы автомобильчеләрне җәлеп итү урынына әвереләчәк. Чаллы яр Чаллыдагы федераль трасса янында урнашкан беренче юл буе мәчете. Ул башкалардан стиле белән аерылып тора. Тулырак халдагы сюжетта. Бүген мөселманнар бирдә тантаналы вакыйганы бәйрәм итәргә җыелдылар. Төзүчеләр кран ярдәмендә көмеш ай урнаштырдылар. Мәчет Орловка буҗрасыннан ерак түгел, беренче юл янында урнашкан. Гыйбадәтханә якын тирә микрорайоннарда яшәүчеләргә генә түгел, юлда йөрүчеләргә дә хезмәт итәчәк. Яңа мәчет үз стиле белән дә аерылып тора. Бездә инде әлхәмдүлилләх менә чит илләрдән дә күреп шушындай бер стиль, яңа стиль кертергә булдык. Бигрәк тә менә бу юл кырыенда булу, кешеләргә күренү
ул бит инде барбыр да теге күңелне күтәрә торган әйберләр, яңа архитектурный менә казанышлар белән эшләнгән әйберләр, алар барбыр да теге ничектер менә безнең алга китешне күрсәтәләр, күңелне күтәрә. Мәчетне 2 ел дәвамында төзеделәр, майданы 500 квадрат метр тәшкил итә, бина 210 кешене сыйдыра. Төп максаты бу безнең төзегәндә мәчетне ул кеше өчен җайлы булырга тиеш. Технологичны, һәм инде монда мөмкинлекләр чикләнгән кешеләр өчен беренче мәчет була якын тирәдә. Монда күрсәгез инде баскычлар булмаячак, кеше урамнан коляска белән керергә мөмкин, намаз залына туп-туры һәм тәһарәтканага туп-туры керергә мөмкин. Кеше ярдәменнән башка үзе кереп, тәһарәт алып, үзе кереп, намаз залына кереп, намаз укырга мөмкинчелеге бар кешенең килеп чыга. Чаллы яр мәчете үзенең ишеген быел ачачак. Лилия Гадзина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гадзина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Нижегородский государственный лингвистический университет имени Добролюбова – это престижное образование мирового уровня. Изучение 3 иностранных языков при выборе любого направления. Телефон в Нижнем Новгороде 416 61 41. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. 12 сентября в 16:00 футбольный клуб «КамАЗ» приглашает вас на матч против команды «Оренбург». Билеты, абонементы на fckamaz.ru и в кассах стадиона. Хочешь сэкономить? Приобретай абонемент 0+.